Николаевка районы Зур Чирклей авылында яшәп килүче Юлия Рамазан кызы Мавлютовага 6 гыйнвар көнне 30 яшь тула. Яшьлек таңында килгән матур юбилее белән ихластан аны әнисе Халимә Хайретдиновна, апасы Раилә, җизнәсе Динар, племяннигы Илдар, племянницасы Ләйсән, тормыш иптәше Раил, балалары Амина, Камил, кайнанасы Наилә, кайнатасы Наил һәм барча туганнары да котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Бәхетлеме мин дип сорасагыз, шиксез бәхетле дип җавап бирер идем, дип башлаган әлеге хатны Халимә ханым. Мәхәббәт тулы матур гаиләмне яраткан тормыш иптәшем Рамазан Ильяс улы белән корып татулыкта яши башладык. Гаиләбезнең 2 асыл шәшкәсе, Раиләбез һәм Юлиябез туып, безне аеруча бәхетле кылдылар. Кызларыбыз бик яхшы, матур, тату үстеләр. Мәктәпне тәмамладылар. Аннары Кузнецк шәһәрендә һөнәри белем алдылар. Икесе дә Аллага шөкер бүгенге көндә тормышка урнашканнар. Юлия, киявебез Раил Наил улы Мавлютов белән инде 8 ел бергә гомер итәләр. Алар да олы мәхәббәт җимешләре булып 2 бала үстерәләр. Әминәбез һәм Камилебезне. Әминәбез 1нче сыйныфта укый, Камилебез балалар бакчасына йөри. Кайнанасы кайнатасы белән бергәләп бик тату яшиләр. Сайлаган һөнәренә тугрылыклы калып, балам бүген дә шәфкать туташы булып, Белое озеро санаториенда эшләп килә. Эшчәнлеге, җитдилеге, ярдәмчел булуы аркасында аны хезмәттәшләре дә хөрмәтләп, яратып киләләр. Балам, әтиең дә бүген күкләрдән карап синең өчен шатланадыр. Кызганыч, 2009 елның октябрь айы аны барыбызның арабыздан да мәңгелеккә тартып алды. Әмма ул һәр вакыт сезне күзәтеп яшәгәндәй була. Без Хак Тәгаләгә көн сайын шундый якын кешебезне бүләк иткәненә рәхмәт укып шөкер кылабыз. Сеңелем минем ул 1нче сердәшем, җан юлдашым. Бала буларак та ул бик мәрхәмәтле. Кирәк чакта киңәшен дә бирә, бар яктан да ярдәм итәргә омтыла. Раббым, аның ачык күңеле сыман ук алдагы гомере булсын. Бәла-казалар күрергә язмасын иде. Кызым, җимешем, юбилеең белән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек, иң мөһиме, тормыш иптәшең белән сөеп, сөелеп, бер-берегезне хөрмәт итеп, оныкларыбызны исән-сау үстереп, куанып яшәргә язсын. Кызыбыз, син үзең дә әни. Әни булуның нинди зур бурыч икәнен аңлыйсың, борчыласың, куанасың. Кадерле әни булып яшә дә яшә әле. Дөресен әйткәндә, иң яхшы кешеләр гыйнвар аенда туганнар. Без сине бик тә яратабыз, кадерлебез. Бик тә бәхетле бул. Бары тик иң изге теләкләр генә телибез. Гомер кояшың бер кайчан да сүнмәсен. Бел, авыр чакларыңда да, шатлыклы мизгелләреңдә дә, янәшәңдә ярдәм итәр өчен якыннарың бар. Безгә яшрак кунакка кайтыгыз. Без бит сине нык сагынабыз. 30 яшың җитте, алтыныбыз. Бу бит гомерләрнең тик башы. Сине көтә алда бәхетләре, шатлык булсын синең юлдашың. Туган өйне ташлап читкә киттең, сине сагынышып көтәбез. Гаиләңә дә кызым бары карап, олы йөрәк белән сөенәбез. Кайчакларда теләк эзләр өчен туры килә озак уйларга. Насыйп кылсын матур гомерләрне саулыкка типтеренеп узарга. Балаларың сине хөрмәт итсен, ирең бүгенгедәй яратсын. Синең карашларың бәхетләрнең чаткыларын бары таратсын. Котлы булсын матур юбилеең, матур тәбрикләүләр кабул ит. Махсус сиңа диеп сайланылган күркәм җырыбызны тыңлап кит. Юлия, якыннарыгызның изге теләкләре дә чынга ашсын. Алар юллаган җырны бергәләп тыңлый гәле. Yazda түгел, күздә түгел, кыш көне син тугансың. Аппак карлар кебек үзең шундый чибәр булгансың. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә.
сен шибәрдә ясап куйган шикелле. Яш гомерләр үтеп бара, кайтарлы икелле. Карлар ява, синең туган көнеңдә, бәхет шатлык кызым гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә, бәхет шатлык кызым гомер бирсен Ходай үзеңә. Ямлы үтсен синең туган көннәрең, иминлектә, исәнлектә үтсен гомерләрең. Карлар ява, синең туган көнеңдә, бәхет шатлык кызым гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә, бәхет шатлык кызым гомер бирсен Ходай үзеңә. Синең туган көнеңдә, бәхет шатлык кызым гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә, бәхет шатлык кызым гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә, бәхет шатлык кызым гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә, бәхет шатлык кызым гомер бирсен Ходай үзеңә. Бәхет шатлык кызым гомер бирсен Ходай үзеңә, бирсен Ходай үзеңә. Дусларың, яуақытлау гүл шешеклер, изгі тілеклер, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Нурлы йөзләрең, бәхетләр сирпеп карасын, һәр чак күзләрең, туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь
яшә, мәңге яшь бул.